Эфирда Яшел телекомпаниясы һәм Кабат мин Радио Таволин сезгә исәнмесез өндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күпне вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Балаларны яклау көне белән 8 ел рәттән Зеленый Дол информация үзәге журналистлары кечкенә яшел үзәнләргә җәй һәм матур бәйрәм бүләк итә. Соңгы 3 елда чара мәдәният үзәгендә оештырыла. Быел вакыйга мәгълүмат үзәге ярдәмендә яңа форматта яшь автор әсәре буенча куелган әкият премьерасы белән узды. Халыкара балаларны яклау көнендә тагын матур чара. ЗАГС бинасында тантаналы шартларда гаилә тормышының төп өстенлеге булган кешеләрне хөрмәтләделәр. Бер юлы берничә пар рәсми рәвештә күп балалы гаилә статуска ия булды. Районның яшь кешеләре үзләренең беренче документын куллана ала. В семье уже подрастают старшие дети, дочь Эльвира и сын Алин, которые с огромным нетерпением ждали появления братика. Сабый Әмир 27 мартта дөньяга килә һәм менә 2 ай инде Солтан Маратовларның бәхетле гаиләсе рәсми рәвештә күп балалы статусын йөртә. Это больше ответственность. Бу күбрәк җаваплылык, өченчесе белән инде башкача якын килү аңларак. Беренче икесе белән чагыштырганда паника азрак. А сегодня счастливым родителям вручается первый и главный государственный документ – свидетельство о рождении. Ә менә Сибагатуллиннар гаиләсе яңа рольләренә әле күнегә генә барлыгы 10 көн элек аларның күптән көтелгән кызы Язилә дөньяга килә. Өйдә абыйлары Ильяс белән Рәсим аеруча да түземсезлек белән көткән. Хәзер алар иң мөһиме әниләренең ярдәмчеләре һәм сеңлесе өчен ышанычлы яклаучылар. Хәзер җаваплылык артты. Миңа сеңлемне дә, энемне дә күзәтергә кирәк. Мы ее очень давно ждали. Без аны бик көттек, зур аерма белән. Монда 9 һәм 10 яшь, 11 һәм 9 яшь. Бу зур бәхет, зур җаваплылык. Бу көнне яңа документлар нәниләргә генә бирелмәде. Үзләренең беренче Россия гражданы паспортларын Яшел Үзән укучылары Мирон Егоров һәм Элина Федоровага тантаналы рәвештә тапшырдылар. Паспорт для меня значит. Паспорт ул яңа мөмкинлекләр дигән сүз. Эшләргә мөмкин. Ощущается новая. Җаваплылык сизелә. Үзеңне инде олы кеше итеп тоясың. Яшел Үзән районында зур гаиләләр сирәк түгел. Быел гына да районның 10 гаиләсендә 5нче бала туган. 3 гаилә 6нчы сабыйны каршы алган. Ә Яшел Үзәннең бер пары 9нчы баласын алып кайткан. В нашем районе один из самых крупных. Безнең районда 2157 күп балалы гаилә бар. Шулай ук уникаль 2-10 бала тәрбияләнүче гаиләләр дә бар. Без дәүләт буларак үзебезнең законнар буенча тиешле бар нәрсә. Бу күп балалы гаиләләргә җир бүлеп бирү, мәгариф учреждениеләрендәге гаиләләргә ярдәм итү. Бу көнне күп балалы мактаулы статус алган һәр гаилә Яшел Үзән горурлыгы, аларның бер-берсе турында кайгыртуы һәм гаилә гореф-гадәтләрен хөрмәт итүләре бөтен шәһәр өчен яхшы үрнәк булып тора. Айгөл Таволина, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. 4нче поликлиникага яңа тормыш 2026 елда узо һәм актив тормыш милли проектының сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизациялау федераль проекты кысаларында биредә капиталь ремонт ясала. Бу косметик яңарту гына түгел, ә медицина учреждениесенең тышкы кыяфәтендә, ичке киңлегендә үзгәртәчәк комплекслы модернизация. Бинаның бар мәйданнары максималь нәтиҗәле файдаланачак, ди табиблар. Кайбер укучыларны имтиханнар икенчеләрен мәшәкатьсез җәй көтә. Әмма ул хәлакәтсез усын өчен кагыйдәләрне үтәү мөһим. Тимер юл хаталарны гафу итми. Әмма яшүсмерләр еш кына бу турыда оныталар. Соңгы 5 айда гына Яшел Үзән районы юлларында 4 кеше зыян күргән. Җәйге каникуллар алдыннан Васильева бистәсе укучылары өчен мөһим һәм кирәкле куркынычсызлык дәресе үткәрелде. Но он стоит, не едет. Пошли давай. Я вообще не знаю, как мама с этим справилась. Я Наташа, и это меня чуть не убило током. Бу кадрларда төзәтә алмаячак хаталар ясаучылар социаль видеороликлардан әлеге яшүсмерләр тимер юлларда җәрәхәтләр алган. Җирле балаларның берсе дә башкаларның хаталарын кабатламасын өчен видеоны Васильева укучыларына күрсәттеләр. Каждый случай зацепинга – это травмирование.
Зацепингның һәр очрагы җәрәхәтләнү, әлеге җәрәхәтләнүнең нәтиҗәләрен күз алдына китерә аласыз. Тимер юлда аеруча, кеше юлга егыла, рельсларга төшә, рельслар металлдан, ә кешенең сөякләре металлдан ясалмаган. Җәйге каникуллар алдыннан балаларга тимер юлның нәрсә белән куркыныч булуы һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен санга сукмауның нинди нәтиҗәләргә китерүе турында җентекләп сөйләделәр. Напряжение в контактной сети под железнодорожными путями 27,5 тысяч вольт. Тимер юллар астындагы контакт шелтәрендә киеренкелек 27500 вольт. Үлем җәрәхәтен контактлы чыбыкка кагылмыйча гына алырга мөмкин. Аңа кимендә 2 метр ераклыкта якынаю да җитә. Нәкъ менә быел май аенда көчле ток сугудан Васильевадан бер малай һәлак булган. Бала очраклы рәвештә кармак белән чыбыкка тия. Яшелүзен районында бу елның 5 аенда 4 кеше зыян күргән, 2 яшь үсмер һәм 2 өлкән кеше. Причины бывают самые разные. Как правило, Сәбәпләр төрледән-төрле була. Кагыйдә буларак өлкән яшьтәге кешеләр яки балалар якынлашып килүче поездны ишетмиләр. Я яшьне күздә тотып, яки пешон колакчыннар булганда һәм башка төрле сәбәпләр булганда, шулай ук яшүсмерләрнең хукукка каршы гамәлләре, алар тимер юл вагоннарына менгәндә, бу үлемгә китерүче куркыныч һәм кагыйдә буларак фаҗигале нәтиҗәләр белән тамамлана. Юлларда куркынычлар күп тонналы составка бәрелү, ток сугу, вакташ һәм рельска төшкәндә авыр җәрәхәтләр алу. Шуны истә тотарга кирәк. Машинист физик яктан поездны туктата алмый, тормоз юлы уртача 1 километр шамасы тәшкил итә. Мондый профилактика укучыларга тәэсир иткән. Когда мы переходим в железный путь, нас может сбить поезд или ударить током. Тимер юлны кишкәндә безне поезд бәрдерергә яки ток сугарга мөмкин. Кешеләр өчен махсус юллар аша чыгарга һәм кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Я сегодня узнал, что Мин бүген чыбыкларда 27 000 вольт поезд йөргәнен белдем. Аларга тотынырга һәм ябышырга ярамый. Сез һәлак булырга, ток сугарга һәм пешәргә мөмкин. Васильева өчен бу тема аеруча авыр. Бу Яшелүзен районының иң зур бистәсе һәм ул тимер юллар белән урталай бүленгән. Наша серьезная обеспокоенность. Безнең территориядә Васильева тимер юлының станциясе урнашкан һәм әлбәттә безнең җитди борчылуыбыз тимер юл станциясе урнашкан бистәдә балаларның куркынычсызлыгы. Васильевада җәй көне территориядә урнашкан бакча ширкәтләрен исәпкә алып, тимер юлга да йөкләнеш арта. Нәкъ менә шуңа күрә биредә балалар травматизмын профилактикалау буенча эшне актив рәвештә көчәйтәләр. Бу очрашуларның инициаторлары бердәмлек җирле штабы волонтерлары булды. Хәзер алар тормыш өчен мөһим белемнәрне һәр балага җиткерергә ярдәм итәчәк. Завтра все наши волонтеры. Иртәгә безнең барлык волонтерлар, бердәмлек волонтерлар штабы мәктәпләр буенча кадет мәктәпләренә, 2-3 мәктәпләргә барачак. Анда укучыларга тимер юлларга баруның куркыныч булуын һәм бу аларның тормышына һәм иминлегенә куркыныч тудыруын җиткерәчәк. Каникуллар мәктәп укучылары өчен иң кайгысыз вакыт, әмма ата-аналар һәм педагоглар өчен бу аерым контроль чоры. Шушы әңгәмәләрдән соң һәр яшь үсмер тимер юлның уеннар өчен түгел, ә 1 минутлык шаяруның бәрабәренә үз тормышын булырга мөмкинлеген аңларга тиеш. Айгөл Гатауллина, Татьяна Каварина, Александр Федоров, Яшелүзен хәбәрләре. Ирекле янгын сөндүрүчеләр Кабат стартта Балташ районында ел сайын Татарстан Республикасының иң яхшы ирекле янгыннан саклау бүлекчәсе исемле спорт бәйге уздырыла. Быел исә чарада 45 команда, 90 хезмәткәр катнаша. Гадәттә Яшелүзен командасы республикада иң көчлеләрнең берсе санала. Бу юлы да сынатмыйлар. Лаеклы 5-нче урында. Әйтергә кирәк, Татарстанда хәзер 600-дән артык ирекле янгын сагы командасы исәпләнә. Һәм аларның профессиональ янгын сөндүрүчеләргә ярдәме чыннан да бәйләп бетергесез. Узган эш атнасы күңелле вакыйга белән тамамлана. Яшелүзендә махсус хәрби операциядә катнашучылар арасында Татарстан рәисе кубогына ярышлар узды. Республикабызның 25 районнан 120дән артык ветеран үзләренең көчләрен күрсәтергә теләк белдерә. Аларның максаты тормышның дәвам итүен һәм спортның хәрбиләрне тагын да көчлерәк итә алуын исбатлау. Бу спортчылар өчен патриотлык бөтенесеннән өстен. Күптән түгел генә алар ватан өчен махсус хәрби операция зонасында сакта тора. Бүген исә рәиснең 2нче кубогына җиңү өчен көрәшә. Бу рух һәм ихтияр көче символы булган турнир. Рөстәм Миңнеханов кубогы ул аерым трофей. Оештыручыларга рәхмәт. Мондый ярышлар төрле шәһәрләрдә уздырыла һәм бүген безнең Яшелүзендә.
120 хәрби хәрәкәт ветераны, шул исәптән авыр җәрәхәтләре алучылар һәм инвалидлыгы булучылар Яшел Үзәндә республика ярышларына җыела. Олар өчен спорт ярыш кына түгел, ә яңа тормышка юл. Основная все-таки задача и цель. Төп бурыч һәм максат ул аларны социаль тернәкләндерү спорты аша үзләрен җәмгыятьнең тулы кыйммәтле гражданнары итеп хис итүе. Хәрби хезмәтләре өчен рәхмәтлебез. Алар тормыштан барысында алсын өчен мөмкин булганның барысында эшлибез. Беренче урыннар өчен спортчылар 3 дисциплиналарда көрәшә. Утырган килеш волейбол, пауэрлифтинг һәм классик волейбол. Югары Ослан һәм Яшел Үзән районнары хәрбиләрен команда уены берләштерә. Спорт, он помогает. Спорт кешеләрне алга табада үстерергә, үз-үзеңә ышанычны тоярга һәм шулай ук иптәшеңнең җилкәсен команда уены вакытында тоярга ярдәм итә. Шәхси уен вакытында башка егетләргә ярдәм итү бик мөһим. Спорт аларга үз-үзләренә ышанычны үстерергә, иптәшенең җилкәсен тоярга ярдәм итә. Сугышта аякларын югалткан күп кенә сугышчылар өчен тыныч тормыш җиңел бирелми. Әмма алар дәлилли, чикләүләр хөкем карары түгел. Константин Исаев минага басып, штурм вакытында аягын югалта. А спорт, без него тяжело. Общение с ребятами. Спортсыз авыр, егетләр белән аралашу өстәвенә физик әзерлек. Чөнки эш, йорт, әминә аралашу һәм физик дәресләр иң яхшысы. Бу сугыштагы кебек, күнегүләр ясыйсың һәм ахырга кадәр барасың. Олга командасы уенчысы Эмиль Мөнировның да тарихы охшаш. Хәзер волейбол аның өчен яшәү мәгънәсенә әйләнә. У меня просто была установка, то, что я понимал, Мин кая баруымны, нәрсә булачагын аңладым. Бу миңа җиңелрәк бирелде. Кемгәдер бу авыр. Һәм без үз мисалыбызда тормышның тәмамланмавын дәвам итәргә, хәрәкәт итәргә һәм волейбол уйнарга кирәклеген күрсәтәбез. Әминә Артур Шабакаев үзен пауэрлифтингта сынап карарга була. Өйдә үлчәү белән шөгыльләнә. Бүгенге ярышларда яңа бурыч куя. 75 легко. 75 килограмм җиңел бирелде. Хәзер 82-не аласым килә. Бер кайчанда күтәрмәдем, ә 80-не күтәрдем. Бу ярышлар Татарстан рәисе кубогы кысаларында планлаштырылган күп кенә ярышларның берсе. Алда катнашучыларны республиканың төрле районнарында спортның башка төрләре буенча ярышлар көтә. Әлфия Мөхәммәтшина, Татьяна Кабарина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Июнь ойында шешекләр шешек ота, сандугачлар җырлый. Ай җылы булса, уңыш яхшы булыр дип көтелә. Әгәр тургай үз оясын җирдә кора икән, җәй бик коры булачак. Ә агачта корса, яңгырлы була. Әгәр миләш соң шешек ота икән, көз узын булыр дип фаразлана. Ә хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгінгі тапшырыбыз тамам, хөрмәтле тамашачыларыбыз, Zapravda.ru сайтындағы қызықлы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.